Kızlar biz Tümen ülkesinin Tubul yoklarında, hazırki vaqtda Tubul Tura oğlunda. Tümen de tura, Tatarlar da tura, Tubul da tura iken. Sağmısız millettaşlar, bugün sizge Elege oğlunu kürsetirge bulduk. Kürgiz ele nindi motorluk? Bu manzaranı oğul indi oltı qasır küzetip tura. Sibir yılgaları tigiz jirde oğuz sebeple yılların gel özgertip turalar. Mine Tubul yılgası da ауылдан biraz şitleşken. Lakin ulurunda nindi motor bulunlar, ayar boyunda ауыл тұра. Tümen Tatarlarında şehir demiler, kola da demiler, merkez de demiler, onlar tura deyip eyteler. Meselen Tümen tura, Tubul tura. Mine nek şunday zor kişiler yaşagan jirlikke tura deyip eytkenler. Yani bizden şehirinde. Mine Tubul tura oğlu da şunday koşandır zor şehir kibik bulgan. Şuna kure Tubul yılgası boyunda urnaşkanga ona indi Tubul tura deyip de eyteler. Men bilesmen, men mında uz 50 yıl yaşayım. Bik yaxşı ol, mine meni halıqıdan rayıtsa. Allar gasipriyimni, aybet, allar adil aytmaytlar. Men mında turmuşqa çıqqan. Allara dil aytmaytlar. Sigda vaprosam, sigda nime bilen keletler. E men daj özüsinin awul teşetken ulu yaşlilerden. Açlık vaqtını, soğuş vaqtını bitatsitkenler bawuldan. Bawul peyik tutura bit. A bizning gürşe qalaşa utura soğalgan. 41 yılını soğalgan bizning awulunu. Ebes dedi, men munda endi de qarçıqlar dedi, alar nime etkenler, qartlar. Алар бүтүн нимени бараң готысканнар, бүтүн нимени кылганнар ияларден биз сети сатып алган деди. Эмнде биз заготовкага жүрүйтүгүндүк дедилер. Тубул тара Сибир татарларынын эң мурунку оолларынан саналат. Түрлүү дастандар, топонимик атамалар бик көп. Кызганыч, халык кына аларны унутуп бара. Эй, ол биринчиден мурунку 600 жылдан көбүрөк бетинде 6 гасыр узган. Hem bunda ауылға кіргеш ең бірінші көзге ташлана тұрған әйбір ол нендедір үйлер арасында, кішілер, жұрттар арасында градация болу. Мәселен, бір ішік ішілген жұрт қырынан өтіп кетерге мүмкінсің. Ондан соң енді мотор, бие, ғұрур үй басып тұрырға мүмкін. Ондан соң тағы бір ішілген шіре башлаған үй болырға мүмкін, кіші яшамаған үй болырға мүмкін. Ләкин әлі бүгінгісі күнде де нәрсе дисәң дә, монда халык яши, бәлки итеге алар алай ук тыгыз яшәмәсәләр дә, ташландык иләр булсалар да, алар бары бер татар рухын әле саклап киләләр. Һәм ул да булса, мәсәлән, авыл урамнары исемнәрендә, мәсәлән, без хәзерге вакытта сезнең белән дип әйтәм инде, Муса Җәлил урамында басып торабыз. Бу бит үзенә бер ниндидер мөхит бирә. Хәтта урам исеме татарча яңгырау да. Мәшит манарасыннан Коръан язмалары уйнап тора һәм авыл өстенә тарала. Имам хәзрәт мәшитнең дә тарихын сөйләде һәм аны төзетүче Купшан бай хакында да. Мәшитнең кирпичен. Да, анас аны таскали монда. Каждому то кирпич таскал Купшан бабай акча берген. Деньги. И построили монда мына 1833 елны мәшитне построили. Ул гард киткән третий раз нимага хач Янда Оренбургта ауырып, тифпен ауырып, шанты өліп кеткен. Купшан баба енді? Да. Ол торговал, нема білен, купец первой гильдии болған. Северяндарына связь поддержит. Пушнина, малық, торгова етіп, акциясы болған, алтанында болған, дей бұл мәшет ясапқан. Старый мәшет болған мені мұнда пақсата деревянный болған. Ол көйіп кеткен. Анас Купшан бабай монда кирпичный мечет кылдырган. Сибир татарларына ислам дини соңрак барып жетсе да, динде алар жетиз булалар. Гомумән, Сибир табигаты кышагында мәңгелек, матурлык, жан, кешенин миссиясы турында көбрәк уйланасың. Алтыны минем туган илем, көмеш теле гармоным. Алтыны илем, көмеш теле гармоным. Гармоны жарлы йөрәгемнең бар җырлыгын бар моңын. Гармоны жарлы йөрәгемнең бар җырында бар моңын. Сибир кунакчылыгы турында күп сөйләргә була. Дип аның төп символы ул Сибир бавырсагы. Бу сәяхәтебездә кая гына кунакка чакырылсак та, һәр барган җирдә Сибир
bağırsağı bula tırgan edi. Bizdeki bağırsak bilen bir nindi de ortaklığa yok deyip ben sizge aytam. Kübrek jeymege akşağın. Jeymege, yukağa. Çılayak moyda kızdıralar mı? Pişireler. Tegen indidir. Ballılığı bağırsaklığın kebek. Şikerliği yok. Kış tülüne akşağına ne zirek? Ne bu jere? Kış tülüne akşağına. Bu jere indi kolunarak onsu indi. Jeymege bizmişi. Yukağa koyda direkteler. Dubultura meştinde unikal dini edebiyat saklanıp kalgan. Bu kitaplar oğulda bulgan zur medreseden kolgan derslikler. Koybürüleri edebi garip tilinde yazılgan. İski, yana imle bilen bastırılganları da bar. Kızganış, sovet zamanlarında bu kitaplarını yandıralar. Saklap kalır için oğul halkı olarını üylerine taşı, gitkenleri Orta Aziyaga olup gite. Mine bunda yazılgan meselen her... İbrahim Suresi'nin tefsiri. İbrahim Suresi. Mesela ne? Mesela. Daha önce. Mesela bunlar tiresinde, kırılarında yazılgan. Как сноски. Var mı? Пояснение var. Ne İbrahim Suresi'nin tefsiri. Lakin garepşeden garepşe tefsiri. Anlatması. Kur'an'ın sözlerin anlataları yer. Нәкъмене дин, Қазан белән Сибир татарларын янәдән бәйли дә инде. Сибиргә күпләп укытучылар килә, Қазанга шәкертләр агыла. Қазанда, Питердә басылган китаплар монда укыла. Мусхафу Шариф, бу инде Коръан. Мусхаф. Мусхаф Коръан, икенче төрле мусхаф диләр. Әйтә утыр. Мусхаф. Сахифа сүзеннән, сахифа. Мусхаф. Мусхаф. Священное писание булай. Tercüme etsen. Meşid üze bir giski bulsa da tışkı yaktan korağanda bir 10 yıl elikkine tüzülgen kibik. Çünkü biraz irik havası kire başlauğa meşidini kızu baştan tışlatıp da koyalar. Ondan gına eh, mağa bir devlet programmaları oşa restaurasiya yasab bulgan deyip ükünüp de koyalar. Tek tırsakını tışlap bulman. En muhime meşidinin tışkı kıyafeti tügül. Ul yol tırasa da işki tırmışı kaltıramasın. Bu avulga gaz, haman, eli, kırtılmagan. Инде асфальт килеп җитмәвенә бөтен урамнарга инде кешеләр ул хәл зарланмаса да, ләкин менә утын белән ягу ул бүгенге көндә инде мәшәкатьлерәк. Отопление безнең электрическое, газ йетмәгән. А, электрический мине? Газ йетмәгән безгә. Авылда газ юк мине? Юк. Газ йетмәгән. А кыйбатка чыга түгелме? Газ йетмәгән менә Кутарбитката, следующая деревня, газ есть. У нас нету газа. И Карачино, следующая соседняя деревня, тоже нету газа. Итмага. А Илерде огаш белән, утын белән ягыла. Утын. И нема электроотопленник, электрокотлы. Авылда хәрәкәт бары бер юк түгел. Күбесенчә эш белән. Кайтып китүчеләр дә бар. Безгә һәр кеше белән аралашу кадерле, чөнки Сибир татарларының тубыл ягы сөйләме аеруча кызыклы. Без разницы немесе возраста. Мен, например, менен тите болса да, мен аны абай деп айтам. Укытушы болса. Укытушы болса. Угудут дейлер. Сізді айм. Угудут дейлер. А сіз түмінде ешесіз? Мәктеп, біз түмінде ешесіз. Мы мұнда, как бы, родина. Мен кеп Латанымның көйі. Қайтып бересіз? Ну, қайтып бересіз. Оғын немерге отпуска келіп, сешкіліп. И тұра енді кетіп? Но күдіп тұрады енді. Негіз? Пайыл мені начали что-то ремонтировать. Тұшладығыз? Қазір енді обделочные работы. Шунсы қызық. Мұнда абай деп бары тек туғаныңа, ейсе оқытушыларға ғына айтылар екен. Әке, Фархат әке. Мұнда абай деп айтасын, мұнай Фархат абайға кіріп шығабыз әлі деп айтқан ек. Туғаның мәлі ау сеніңді? Без тоге абай деп туган кишегә генә әйтәләр, абылай инде тоге. Юк, папасы. Така. Ака, ака, бездә ака, бездә ака. Фархат абай, без сезнең империягызны карап, күрсәтеп чыгыгыз, нәрсә эшлисез?
Күп мәшлисез? Прошлый год 5 мая мин авылга килдем Тюменнан. Күшендегез инде. Монда яшисезме хәр? Егетем, сейчас монда, хәзер монда. Уже год слышим. А палам подогнал меня нема пресс. Керамида блоки делаю. Шуның белән эшлисез инде. Ике баланы на работу взял. İki yigitni. Авылда җитештерү дә бар икән. Менә Фәрхәт әфәнде өйенешәсендә генә керамзит блоклары эшли. Кемгәдер көн битми, ә кемгәдер көн җитми инде ул. Шәһәрдән кайтып эшне бик сагынган бугай Фәрхәт. Сез авылда эш алып барып буламы? Шундый сорау. Теге кеше китә бит инде хәзер. Шәһәргә китеп Сибиргә. Авылда нокта кто интересес работать, а не работает. Допустим, монда егетләр бар. Дровами занимаются, сеном занимаются. Uh-huh. Кто-то хайванар держит крупнорогатый скот. Uh-huh. Раз, два, три. Три человека крупнорогатый скот держит. Аулда именно. Да, аулда. Ну, у них стада небольшие, там по 20, по 30 uh-huh. голов, может, по 50 голов у кого-то есть. Uh-huh. Ну, я же была им. Шли ганг шиге. Ты же зашли с моим там? Да. Пул, верим ты? Эшләгән кешенең кулын тотып кара. Сибир халкы иркенлекне, бәйсезлекне һәм үз табигатен ярата. Менә Тубыл елгасы да башка Сибир елгалары сыман салмак кына ага бирә. Кешеләр дә монда ашыгырга яратмый. Тыныч кына туган якларында яшиләр. Бәлки шундадыр ул. Әйдә дуслар, безнең авыл бу тарафта булса, Тубыл елгасы да бу якта, ә инде бу якта башкарак елга, машиналар елгасы дип әйтик. Менә шундый ике юл арасында, ике артерия арасында урнашкан 6-6 гасырлык авылда бүгенгесе көндә янәдән ничектер тормыш җанланып китүе, әлбәттә күңелгә ниндидер җылылык бирә һәм әлеге бөек тарихлы авыл яшәячәгенә ниндидер ышаныч, өмет калдыра дигәндәй, дуслар, шулай иттереп сезне өметләндереп, үзебезне өметләндереп, юлыбызны, сәяхәтебезне дәвам итәбез. Әлегә сезгә киләсе очрашуларга кадәр милләттәшләр дип әйтеп калабыз.